1 mart dedik. Rakip bitti 1 mart. Техосмотрлар өзгәруе алдан да әйтеп келдік. Уже җыелышлар җыеп, инженерларга да, җавыш җитәкчеләренә дә бер-ике колхоз гына ушлыйрак кылынды. Калганнары җиңел машиналар, КАМАЗлар, грузовойлар, барысы да, кроме тракторлардан кала, барысы да үтә рәшәт абыйда. Дорожный контроль бинасында. Безгә бүгенге көндә мөмкинлек бирделәр. Һәрбер ДПС машинасында 4-5 аппарат барыбызда да бар. Шул грубо әйткәндә Рәштабидан чыккан машинада без туктатып тикшерергә имеем право. Аппаратлар люфтометр, газометр, штанга циркуль, тормозны тикшерә торган һава чыгамы юк микән. Шуларны тикшерәбез. Әгәр дә рулевой люфтометр белән тикшергәндә рулевой не булмады икән, тормоз белән берәр ни булды икән, штрафстанкага ябабыз. Һәрбер тикшергән машина техниканы нигә кертәбез, базага кертәбез, люфтометрда данныйларын кертәбез. Шул данныйда бу саклана 1 елга кадәр. Килеп хәтле кеше тикшерә, проверяющийлар казаннан. Икенче вопрос. Узган ел октябрь айларында кайтып килдем инде. Һәрбер хуҗалыкта медик работникны булдырырга дип. Миңа копияларын, трудовой договорларын, укыган кагазларын, паспортларын төшереп бирә кушты. Бүгенге көндә төшерде Агрофирма Актаныш, Нурбаян, Наратлы башка хуҗалыклар төшермәде гой. Башлар төшерде. Әйттем сен, башка хуҗалыкларга барып җитмейме? Или ана бетермиләрме? Төгәл генә әйтәлмим. Бүгенге көндән башлыйбыз. Уже январь аенда башладык инде. Бер-ике хуҗалыкны непланный проверка белән килдем, тикшердем. Бүгенге көндән башлыймы? Бу айдан уже төшеп китәм авылларга. Хәтле хуҗалыкка барып керәм. Иң беренче чиратта сорыймын. Журнал выездов водителей, транспортный отырышы үткән. Путевка журналын сорыймын. Һәм медик работникның подписы белән үткән журналын сорыймын. Путевкада кайбер хуҗалыкларда бар. Путевкаларында нидән механизатордан сорыйсың, кем бу, кемнең подписы, механикның подписы дигән. Юк, бригадирныкы дия. Әгәр дә бригадирга да допуск бирелә икән, путевкага подпись куярга, выезд өчен рөхсәт бирергә. Аның да укыган кагазы булырга тиеш. Что ул должен укыган инструктаж биреп, чыгарып җибәрергә итеп барсында нитәргә тиеш. Бу таләпләр безнеке генә түгел, бу килә Казаннан килә, Мәскәүдән килә. Безнең инициатива гына түгел бу. Узган ел Зарифа Салашмана белә техникасы ДТП-га эләккәннән соң ничек күпме чыгып йөргәннәрне, күпме тикшерү үткәргәннәрне. Узган ел 20 елда Татарстанда булган 3 ДТП сельхозтехника белән, смертельный исходлар белән. Шуннан берсе Актаныш. Андай әйберләр булмасын. Ул кем подпись куеп чыгарып җибәрә, карасын полностью техниканы. Медик подпись куя икән, аны спиртлы эчемлекләр эчкәнме, юкмы икән, карасын водительнең. Йөзенә генә карап, механизаторның унитмәсенә чыгарып йөрмәсеннәр. Возможностьлар белән алыгыз алкотестер, аппаратлар. Ул аппаратларны өртүртеп, тоже сохранность кылган ниләр. Шул үткән чикларны үзләренең журналга беркетеп барсыннар медиклар. Беренчедән сез үзегезне саклыйсыз, икенчедән мен сакланам.